Исәнмісіз эфирда пенжи шәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. Түрлі имгенулер, бәрілі сұнулар, шәһәрдәшләре жеңу паркындағы қорқыныш тауларға зорланалар. Олардың батырлығы мәңгі күңілләрдә қалашақ. Шолыда Бүйік Ватан сугышы ветераннарына юбилей медальләре тапшыралар. Жиһазландырылмаған таудан шоу хастаханәгә китерергә мөмкин дип кисәтә табиблар. Кышкы чорда мондый вакыт үткәрүләрдән соң Кама балалар медицина үзәгенә ярдәм сорап 25 яшь пациент мөрәҗәгать иткән. Алар Төбенекта шуганнан соң төрле җәрәхәтләр алган. Безнең төшерү төркеме импровизацияләнгән тауларның берсендә булды. Зурлар куркыныч тауны шитләтеп үтәләр, ләкин алар билгеләп үткәнчә импровизацияләнгән тау оннан бузыкларда һәм тюбингларда тәгәрәп төшүче егетләрне торган сайын күбрәк җәлеп итә. Я каждую неделю здесь хожу, прогуливаюсь и все время наблюдаю за тем, как катаются дети и ударяются об глыбы. Это очень опасно. Плохо мы относимся, сколько уже травм было и с позвоночниками, со всеми этим. Ну, родители сами должны отвечать за своих детей. Я лично вот здесь не видела такую травму, но слышала, что травмируются дети. У нас еще же есть там в лесу вот это озеро, вот на этом озере там тоже опасно, потому что они спускаются на этих своих ватрушках, а ватрушка, она сама по себе травмоопасна. Я против, чтобы дети катались, потому что здесь не оборудование. Я и купаюсь, когда на необорудованном месте, это нельзя. Плохо может кончиться. Мускулар тартылу имгәнүләр һәм хәтта сынулар бу җиһазландырылмаган урыннарда тюбинглардан шуганда еш ала торган җәрәхәтләр. Медицина хезмәткәрләренең статистика шундый. Беренче чиратта умырткалыкка зыян килә. Травмы, они, как правило, более повреждающие имеют действие на позвоночник, потому что эти вибрационные травмы, они приводят к различным повреждениям, которые могут сразу не быть диагностированы, а в будущем могут уже выразиться в каких-то хронических последствиях. Гыйнвардан февральга кадәр тюбинг шуу вакытында инде 26 кеше имгәнгән. Узган кыш карлы булуга карамастан 2024 елның шулук чорында Кама балалар медицина үзәгендә 23 яшь пациент җәрәхәтләр белән мөрәҗәгать иткән. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 9 майда Бүйік Ватан сугышында җиңүгә 80 ел тула. Әлеге мөһим дата алдыннан Шолыда ветераннарны хөрмәтли башладылар. Тыл хезмәтчәннәре бәлих булмаган концлагерь тоткыннары, блокадалы Ленинградта яшәүчеләр, фронтовикларга юбилей медальләре тапшырыла. Сугыш ветераннарына исә мактаулы гражданин исеме дә бирелә. Чараларның берсе беренче шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат сараенда үтте. Тулырак алдагы минутларда. В 1943 году, в феврале, поселок заняли немцы, это было последнее. А утром наши самолеты налетели и бомбили. И я получила ранение, мама ранение, а девочка со мной, которая была, ее сразу убила насмерть. Валентина Мясниковага немецларга тоткынлыкка эләккән шәфкать туташлары да ярдәм күрсәтә. Авыр сугыш еллары турында башка ветераннар да сөйләде. Алар тыл хезмәтчәннәре, блокадалы Ленинградта яшәүчеләр, бәлик булмаган концлагерь тоткыннары. Валентина Нестеренко гаиләсен фашистлар Алитускка куып алып китә. Были какие-то заброшенные бараки, и вот они обосновали эти бараки. И мы там прожили 9 месяцев в этом концлагере. Они бараки обосновали по кругу от своей немецкие овчарки. Наверху стоял этот часовой с автоматом. Страшные обстрелы были, бесконечные. В бомбоубежище надо было скрываться. Ведь не было ни, как говорится, ни минуты, чтобы налетов не было. Обстрелы шли, немецкие самолеты. Башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов үзенең бабалары турында да сөйләде. 2 моих деда были участниками Великой Отечественной войны. Один из них 4 года был в плену, но война подкосила здоровье, и они не дожили до сегодняшних дней. Но мы сегодня рады, что вы сегодня здесь, рядом с нами, потому что благодаря именно вам мы сегодня живем в свободной стране. Мы сегодня говорим на своих родных языках. Рәхмәт сүзләреннән тыш ветераннар бүләкләр шулай ук җиңүгә 80 еллык юбилей медальләре дә алды. А Валентина Мясниковага тагын шәһәрнең мактаулы гражданины исеме дә бирелде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Үзі йөри тұрған Орба, Олимп һәм Миша. Техник ижад үзәгендә профессионаллар һөнәри осталык буенча төбәк чемпионатының шәһәрендә бузды. Анда катнашучылар үзе белемнәрен һәм мобиль робот техникасы буенча осталыкларын күрсәтте. Чемпионатта шәһәрнең 18 мәктәбеннән укучылар катнашты. Елизавета Рузанова үзенең үзе йөри торган Орба роботын көйләй. Техник ижад үзәгендә ул 2нче ел шөгыльләнә. Один раз мама подарила на Новый год Лего, программирование мне понравилось, поэтому я решила пойти развивать. 3, 2, 1, старт. Укучылар программалаштырылган роботлар блок ярдәмендә кабызыла. Алар төрле төсләр белән билгеләнгән трассасы буенча йөрергә тиеш. Зәңгәр төс сулга борылыш, кызылы уңга. Шул рәвешле кыска вакыт эчендә финишка барып җитәргә кирәк. Барлык катнашучыларга моның өчен 60 секунд вакыт бирелә. Он проехал за 36 секунд, как мне сказали, а за то, что он остановился в конце, минус 5 секунд. Получается 31 секунда. У многих сходила она, получается, с трассы, потому что тут и освещение влияет, и сами датчики уже, видимо, подстарели, там, я смотрю. В принципе, ребята, смотрю, не переживают. Һөнәри осталык чемпионатының шәһәр этабы бары тик автоколада гына үткәрелә. Быел ул 6нчы тапкыр оештырылды. Чемпионат 33 компетенция буенча уза. Аларның яртысы техник һөнәрләр. Сәламәтлекләре шикле балалар өчен дә компетенцияләр каралган. Мы в этом году добавили на базе политехнического колледжа изготовление пресс-форм. Это будет еще вот эта вот профессия. Добавили на базе медицинского колледжа лечебное дело. Оештыручылар сүзләренчә, бәйгедә катнашучылар саны арта бара. Чемпионатны үткәрүнең 1нче елында алар 90 булса, быел инде 600-дән артык. Эти конкурсы дают очень много для детей именно в ранней профессиональной ориентации. Центры компетенции готовят для детей доступные конкурсные задания, рабочие места, материалы. Чемпионат кысаларында шулай ук тагын 3 компетенция буенча бәйгеләр үтәчәк. Алар арасында прототиплаштыру, лазер технологиялары һәм радиоэлектроника җиңүчеләрне бүләкләү май аенда узачак. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Табигый һәм иң мөһиме консервантларсыз. 15 февральдә Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Ярминкәләрдә районнардан фермерлар авыл хуҗалыгы уңганнары үзләре җитештергән сыйфатлы товарлар тәкъдим итәләр. Биредә ит, сөт продукциясе, бал, җиләк, җимеш һәм башка товарлар карап алырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, ярминкәләр төзүче стадионы каршындагы мәйданы ипподромда һәм Южный агросәнәгать паркында иртәнге 8-дән 15 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 17 по 22 февраля. ТЦ «Грин». Остановка «Глобус». Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота.